И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә киләгән. Аннары төннәр буе әпкәм хикәят сөйләгән. И туган тел, һәр вакытта ярдәмең берлән синең, кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. И туган тел, синдә булган иң элек кыйлган догам. Ярлы кагыл дип үзем һәм әткәм әнкәмне ходам. Татарстан кайда дисәң һәр кем белә. Сөйләшәләр бар татарлар туган теледә. Шәк белән һәр кунакны каршылар. Күңелләрне яулап алыр сүзләр табар. Җанга якын барыннан да татар сүзе. Дуслаштыра, берләштерә җирдә безне. Үтеп керә һәрбер йортка, һәр күңелгә. Татлы да ул, назлы да ул теледә. Әтиемнең ныклы яклау сүзе, күңелемнең язгы агышу, иленең кояшы, татар сүзе. Мең еллыклар, гасырларны кичеп, киләчәккә алып бара безне. Бабайлардан калган бөек мирас, арысландай батыр, татар сүзе. Исәнмесез, татар әдәбиятына мөкиббән кадерле тамашачыларыбыз. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, халкыбызның мәдәни ел вакыйгасы булган Татар сүзе халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесенең гала концертында сезне күрүебезгә шиксез шатбыз.
Татар сүзе халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесе Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасына яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Яңа гасыр телерадиокомпаниясе белән берлектә 4нче тапкыр үткәрелә. Игътибар экранга. Елның мөһим мәдәни вакыйгасы. Татар сүзе халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесенә нәтиҗәләр ясарга вакыт. Татарстанның барлык районнарыннан, Россиянең төрле төбәкләреннән, шулай ук Казакстан, Үзбәкстан, Швейцариядән 3000гә якын гариза. Туган тел махсус номинациясе. Премиаль фонд 1,5 млн сум. Җиңүчеләр кемнәр? Тиздән аларның исемнәре билгеле булачак. Татар сүзе бәйгесенең чишмә башында торучы, халкыбыз, туган телебез дип җан атучы мәртәбәле кунак, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, комиссия рәисе Марат Готов улы Әхмәтов та бүген безнең белән. Бик зур рәхмәт сезгә, Марат Готов улы. Быел бәйгегә килгән 3000-нән артык гаризага бәя биргән жюри әгъзаларын, барлык кунакларны, тамашачыларны да хөрмәтләп алкышлыйк әле дуслар. Жюри рәисе, Татарстанның халык язучысы, Язучылар берлеге рәисе Рфаил Рафаил улы Зәйдулла. Жюри әгъзалары Татарстан Республикасының Язучылар берлеге рәисе урынбасары шагыйрә Илсияр Вазый кызы Иксанова. Татарстанның халык артисты, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Шакирҗанова Луара Галимҗан кызы. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артисты, Татарстанның ат казанган артисты Ирек Галимулла улы Хафизов. Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты Төхвәтуллин Рамил Чыңгыз улы. Татарстанның халык артисты, Россиянең ат казанган артисты Илдар Зиннур улы Хәйруллин. Татар федераль милли мәдәни мөхтәрияте советы рәисе урынбасары, Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Шәрипов Ирек Илдус улы. Бик зур рәхмәт сезгә, мөхтәрәм жюри әгъзаларыбыз. Татар сүзе рухи һәм әхлакый кыйммәтләрне саклаучы, әдәби хәзинәне барлаучы, буыннарны өзелмәс чылбыр белән бәйләүче иң уңышлы проект. Бәйгегә килгән гаризаларның күплеге, киң географиясе дә моңа зур дәлил. Алар арасыннан иң-иңнәрен сайлап алу ай-һай кыен булгандыр. Сәхнәгә шигърият номинациясе җиңүчеләрен чакырабыз. Балалар, рәхим итегез, сәхнә сезнеке. И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бисектә киләгән. Аннары төннәл буе әпкәм хикәят сөйләгән. И туган тел, синдә булган иң элек кылган догам. Ялаклагал дип үзем һәм әткәм, әнкәмне ходам. Әни кунакта, калдык та без аулакта. Эй, карадык киноны, кинонымы, киноны. Бик яратам мин аны. Карый торгач каралган, тәмам зиһен таралган. Төш узганда кич булган, инде сәгать 5 булган. Ашарга дантылган, эчәргә дантылган. Торып китеп карасам, йөрергә дантылган. Телевизор шикелле баш үзе гүләп тора. Авыз йомык, күз йомык күрсәтеп сөйләп тора. Кино белән тулды баш, телевизор булды баш. Авыл яна, шәфәкъ нуры булып,
Уйный күктә янгын шәүләсе, күмерләнгән өйнең тупсасында аунап ята ана гәүдәсе. 6 айлык бала елый, капшый аның сулган күкрәген, ятып суыра, туктап карап тора, үксеп уа аннан күзләрен. Палач үзе кача көн батышка, өстрәлә ватык көймәсе, куаны арттан ядрә булып, ана каны, бала күз яшы. Күрше кызы Сәрвәр базда иде. Ишетеп чыкты бала тавышын. Кинәт куркып, сүзсез катып калды. Үлгән килеш күреп танышын. Ул баланы алды кочагына, яшен сөртте, үпте, юатты, алып кайтты, җылысы төшерде, кулларына алып уйнатты. Ул сикертте аны тезләрендә, ана дәрте анда кабынды. Бала көлде, аннан әннә диеп, күкрәгенә аның сарылды. Сәрвәр әле бары 17-дә, тормыш аңа яңа башлана. Ул елмая ана назы белән, ана бәхте белән шатлана. Сез күрерсез, шундый матур итеп, ул баланы карар, үстерер. Тәрәзәдән һәр кич яшь ананың дәртле бишек җыры ишетелер. Күңелем оша минем канатланып, аның җырын тыңлап узганда. Рәхмәт сиңа, илем, шундый йөрәк биргән өчен безнең кызларга. Рәхмәт кыңгырау, шылтыравын вакытлы. Утырайдың юкса уздыравны вакытны. Укытышы әйтергә дә өлгермәде бары иде. Атылды да чыгып шапты, миңа бар да ярый ди. Шыккан шәпкә берип йыктым, каршы килгән заводчны. Элек әти белән алар таныш иде, заводчны. Хәзер танышырлар инде, полны якындан торып. Кайткач әти рәхмәт әйтер, минем колакны борып. Заводчы апа болай гына калдырмады билгеле. 5 шакмакка сызып куйды, берле дигән билгене. Көндәлеккә билгеле. Бер бәләдән тотылуга эләктем яңасына. Инде кертеп бастырдылар директор табасына. Кыздырдылар, пешерделәр, тетмәмне нык теттеләр. Тәмугыда шулдыр инде, табанны титтеләр. Директордан чыккан шәпкә тондырдылар борынга. Әсен нишләр идегез соң, баскач минем урынга. Шул менә, мин дә нәкъ шул, якасыннан бөтереп, миңа тукмак өстәүчене салдым җиргә китереп. Туйганчы бер әүмәкләшеп, туйганчы бер укмашты, тузан белән әвәләнде, пычрак булып тукмашты. Шылтыр! Рәхмәт кыңгырау, шылтыравын урынлы, юкса тагын җыелалар, җимерергә борынны. Торып тузанны кактык, тагын дәрескә чаптык. Тыңлыйсызмы мине? Бу мин. Татар моңа. Якын итеп кенә сөйлим сезгә моны. Тыңла, моң иясе. Көйлим сиңа, ишет. Меңнән артык кылның өзелгәннән ничек. Кылларның күпмесе таралган мең якка. Өзелгән моң ята. Еракта, еракта. Татар җыры уза. Җир аслары аша. Тирән шахталардан бер көй якынлаша. Шахталар
Сағынсам, бик сарғайсам, нишелерсің? Бу мин, татар көйі. Жер астından çıktım, taş астында kaldım, күпме күмер яттым. Мені көйләүчеләр сүрелделәр инде. Ике кайталмыйча күмелделәр инде. Әйтче, моң иясе, эштән сизәсең иш. Татар көйе нигә шулай йөрәк өзгеш? Торам хайран калып. Нинди гаҗәп халык! Татар фаҗигase үзе мең дастанлык. Барган чакта горур тоеп үзебезне, тукта, пароль диеп туктаттылар безне. Тукта, пароль, кемнәр? Моң иясе дәш. Безнең пароль Җәлил, безнең пароль Сәйдәш. Үткәрделәр шиктән. Сәйдәш маршын танып, татар көйе йөргән Рейхстагны алып. Аңларлармы, юкмы, кылларымны җыям, Тукай Сәйдәшемнең көч биргәнен тоям. Уйнап бию көйен, моң иясе сөен, читләр зурлый, җырлый. Мине татар көйен. Тәкъдирдән бәндә узмай, бер Хода түзгәнгә. Әҗрен Хода биргүче казага түзгәнгә. 1515 елда тудым мин. Ата-ана дәүләтеннән китмәс диеп белгәнмен. Ата-ана кулында бер кайгы да күрмәдем. Шул кайгыларны күрермен дип исәпләп тә белмәдем. Сөембикә атам, Нугай затым, кайда минем яшь дәүләтем? Сабый чагым, нурлы йөзем, Марза кызы йөргән вакытым. 18 яшьтә Җангали булды ирем. Шулай 2 ел торгач дин, тол калдым. Хан дөнья куйгач дин. Кырымлы Сәфәрәй Казанда хан булды. 3 хатыны булса да, 4-нчегә мине алды. Дөньялар хафала, замана буталды. Күрше падишаһлар Казанга күз салды. Сәфәрәй вакытында бик күп сугышлар иде. Казан шәһәре күңелсез юлда түккән канда. Шул тынычсыз вакытта Сәфәрәйем вафат. 2 яшьлек улла, күз нуры, калды ятим бул бала. Мәскәү ханы үгетли, картны, яшьне, егетне бирелегез миңа ди. Тотармын, җәбер итми. Мыразылар сүз аңламый. Көчләре аз сугышка. Хан урынына хан булып, тора алмадым пан булып. Хан кабере өстенә тордырдым таш манара. Дидем, үзем үлсәм дә, исемем мәңгегә кала. Нигә моңлы җырларыгыз дисез? Бәхетсезме әллә сез бүген? Халкым моңлы минем. Ахры шуңа моң ярата бигрәк күңелем. Әнкәемнең
ишек җырларымнан моң саркыган сабый аңыма. Шуңададыр күңелем моңлы булган. Моңнар якын бигрәк җаныма. Бала чактан үзенә әсир иткән халкым моңнарының әһәңе сүрелмәде гомерем буйларына. Күңелемнән китми яшәде. Моңлы Тукай, Рамай, зиләүлекләр сабый чакта җаным тетрәткән. Шулар булды ахры җырларымны моңнар агымына юнәлткән. Моңнар булып агыла күңелемнән үз халкымның ачы сагышы. Күз яшьләре, шатлык кайгылары, гасырлардан килгән язмышы. Бер моңая күңелем, бер куана, хисләр дулкынына бирелеп. Тормыш ничек? Җырларында шулай. Кайгы шатлык бара үрелеп. Картайсам да, арып талчыксам да, мин җырлармын һаман, һич тынмам. Эзләмәгез гайре сәбәпләрен. Моңлы җаным минем халкымнан. Күп сиңа әйтер сүзләр. Ул сүзләрнең кайнар ташкыны тыннарымны минем кыса иде. Чыгам, чыгам диеп ашкынып. Канат ярган кышны чыгармыйча, сакылап тоткан кебек ояда, йөрттем, йөрттем дә мин сүзләремне, ыргыттым бер ташлы кыяга. Шул чагында ташлар ярылды да, шишмә бәреп чыкты ургылып. Дулкыннары чапты синең арттан, әллә нинди ярсу җыр булып. Син юындың әнә шул шишмәдә, суын эчтең ятып түшеңә, сиздең шунда тамырларың буйлап ут йөгерде синең ишеңә. Йөрәгеңә күчкән бу утларны аңламадың ләкин сәбәбен. Акты китте шишмә үзән буйлап, үзенә йотып иң зур хәбәрен. Замана баласы дибез. Кем соң ул? Нинди була? Бездә ул менә шундыйрак. Таныш бул, тыңлап кара. Өсте башы пөхтә аның, игътибарлы карашы, йөзе якты, сөзе татлы. Бу замана баласы. Килә аның бар фәннән дә төпле белем аласы. Күп укый ул, күп белә. Бу замана баласы. Чит телләрне өйрәнергә вакыт кайдан табасы? Ә ул таба, барын ала. Бу замана баласы. Белергә тели иренең, үткәнең, бүгенгесен. Тырыша ул киләчәктә чын хуҗа булыр өчен. Үзе яшәгән заманыннан килми артта каласы. Һәр яңалык кызык аңа. Бу замана баласы. Гимназия, колледжларда килә белем аласы. Зур белемгә омтылучы. Ул замана баласы. Юк аңа эшнең авыры, яманы, аламасы. Һәр эшкә дә кулы ята. Бу замана баласы. Бу сезгә безнең хәлләрнең кызыгы, яңалары. Үсә бездә әнә шундый замана балалары.
Татарстан дәүләт җыр һәм бюан ансамблінің балалар вокаль хореография студиясе. Җитәкчесе Татарстанның халык артисты Ләйсән Хәметова. Халыкның иң зур байлыгы, иң кадерле рухи хәзинәсе аның теле. Халык үзенең телен 1000 еллар буена үстереп килгән. Аны үзлексез байытып, матурлап, иң тирән фикерләрен, иң нечкә хисләрен дә аңлатып бирер дәрәҗәгә җиткергән дигән күренекле язучыбыз Гомәр Бәширов. Телебезнең байлыгы, яңгырашы язучыларны шундый күп әсәрләр язуга этәргән. Бәйгенең проза номинациясендә җиңүчеләрен дә теленең тәмен, кыйммәтен аңлап, белеп сөйлиләр. Аларны сәхнәдә каршы алабыз. Класс инша яза. Әкрам гына язмый. Ручкасын чәйни. Чәйнемәс иде, ни язырга белмим. Мин кибетче булам дип сырлый партада шеләлә. Рәхәт шул. Артта партадагы кавый сарык фермасында әтисе кебек мөдир булырга тели. Иртән эшкә килгәндә бөдрә йонлы бәрәннәр күзеңә карап көтеп торалар. Аларга көрпә сибеп шибәрәңге бирсәм, бер нәрсә дә кирәкми, дип яза. Шул ук партадан Озон Сабир, я капитан, я майор булам дип җенләнә. Уйлап карагыз, каршыңда бер көтү солдат. Погоннарындагы йолдызларны балкытып яннарына килеп басасын. Смирно дип кычкырасын, барсы үрәк ата. Дип тезә. Әкрам авызыннан ручкасын ала. Алан ялан карана. Ятып калганчы атып кал дигәндәй. Әле менә бу күршесеннән, әлтигесеннән кайсы күчертә бит, күчерергә тотына. Тәнәфестә укытучыга менә мондый инша тапшыра. Мин кибетче булам. Рәхәт шул. Фрукты кибетенә эләксән, калын белән карбызны сыптырасың гына. Кешеләргә дә сатасың. Иртән эшкә килгәндә бөдрә йонлы бәрәннәр күзеңә карап көтеп торалар. Аларга көрпә сибеп шибәрәңге бирсәм, бер нәрсә дә кирәкми. Ләкин күп бирәсе түгел төлке. Хәзер азрак биреп, күбрәк сораганны мактыйлар. Акча дигәнен яңа да калсын. Әзрәк табышта булмагач, ишергә ул бәрәннәр арасында. Сарык фермасында эшләргә кызык. Вагоннарындагы йолдызларны балкытып яннарына килеп басасын. Смирно дип акырасын, барсы үрәк ата. Катмый калганнары йолдызыңа карап торган була. Отставить дисен, тагын үрәк атырга кушасын. Барсы катып үтә. Шуның белән минем инша бетә. Безнең класста бер кыз бар. Зәп-зәңгәр күзле, сары толымлы, нәзек озын буйлы, Сәвия ул. Миңа аның бар әйбере, киеме, китаплары, ул утырган парта, тактага ул язган язулар, барсы да шый. Быел көз укулар башланган атнада класс белән Аккош урманына чыккан идек. Йөри-йөри, текә Чокыр ярына килеп чыктык. Яр башыннан сикереп уйнау үзе бер кызык. Яр читенә үк килеп басасың да, аркаңнан берәрсе этеп җибәрә, итәгеңә комын, ташын, балчыгын ияртеп, Чокыр астына тәгәрәп төшәсең. Астан үрмәләп менүе, үзе бер кәмит. Менәсең, су күп агып торган ком сине һаман аска тарта. Инде менеп җиттем дигәндә генә берсе килә дә, аягыңа ябыша, аннан тагын китәсең, түбән таба тәгәрәп. Сәвияне дә шулай итеп төшергән идем. Артыграк кыландым ахры.
бите белән комга килеп капланды. Куркуымнан аның янына ничек очып барып җиткәнемне сизми дә калдым. Турып утырырга булыштым. Аның кашлары, кирфекләре, шәш оралары шат ком, авызы тулы ком. Бер җиреңдә авыртмадымы? Дидем мин аның өстен кага-кага. Сәвия бер сүздә әйтә алмый. Авызына тулган комны төкереп утыра. Ул дәшмәгәч, кыюланып киттем. Әкрен генә шәчләренә кагылдым. Битен сыпырып алдым. Кирфекләре арасындагы комны өреп төшердем. Сәвия зәңгәр күзләрен йомып куйды. Шул вакытта үзем дә белмим ничек булгандыр, иренемне аның алсуланып торган бит очына тидереп алдым. Китереп суксалар да Сәвия булай кинәт кенә сикереп тормас иде. Әшәке дип кычкырды ул мине бик каты итеп җибәреп. Бу вакытта минем Сәвия алдында бер дә әшәке буласым килми иде. Оннан түгел, үземнән уялдым. Менә шул көннән бирле Сәвияның күзенә карарга уялам да инде мин. Үзе күрмәгәндә күзләремне аера алмыйм. Нигә безнең укытучы түгел икән ул Сәвия дип уйлыйм. Укытучы булса, ул гел минем алдымда басып торыр иде. Дәрес тыңлаган булып, аның зәңгәр күзләренә гел карап утырыр идем. Класс җитәкчесе булса, ул мине гел мактап кына торыр иде. Әшәке дип кычкырмас иде. Сәвия. Җырым белән җиңдем дошманны. Салих әфәнде. Музыкадан укытучы чакыру турындагы сүз безнең гаиләдә күптән бара иде бит инде. Иң элек мин үзем моны бик теле идем. Шулай ук әнием дә теле иде. Тора-бара әтием дә риза булды. Аннары миндә җыр музыкага күпмедер сәләт барлыгын белгәч, әнием пианино да алдырды. Укытучы алу мәсьәләсендә дә эш шулайрак булды. Әнием кирәк диде. Әмма аның укытучы итеп Салих әфәнде кебек яшь чибәр бер егетне чакыруы бик гаҗәп иде. Салих әфәнде өебезгә килеп, әнием алдында мине укытып йөрәчәк. Димәк, артык хәвефләнергә урын да булмаячак. Миңа килгәндә инде, мин бит әле 16 яшьлек кенә кыз бала. Укытучыма шәкерт кенә. Минем уемда дәрес алудан башка нәрсә генә булырга мөмкин, шулай да. Әмма ничек соң мин Салих әфәндене күрү белән бу кадәр кыелып төштем? Кинәт каршымда бер чибәр егет пайда булганга күрә генәме? Әйе, яшерә алмыйм. Залга килеп керүемә аның чибәрлеге минем күземә ташланды. Бик чиста ак йөзе, сөйкемле генә чыкырайып торган ияге, җыйнактылы иреннәре, як-якка ишелебрәк торган кыңгыр чәчләре. Мин инде аның күксел зәңгәр күзләре турында әйтеп та тормыйм. Бер генә тапкыр күтәрелеп карадым. Шунда да ул күзләр әллә тирәнлеге, әллә учанлыгы белән мине әйтерсең йотып алды. Ләкин менә хәзер тынычлана төшкәч бер нәрсә гаҗәпләндерә мине. Бу хәтле угдулкылануыма шул Салих дигән егетнең беренче карау белән күземә ташланган чибәрлеге генә сәбәп булды микәнни? Алай дисәң, минем бит инде моңарчы да чибәр егетләрне күргәләгәнем бар иде. Әмма аларның берсе дә мине бер үк вакытта каушап калырга һәм ниндидер билгесез куаныч кичерергә дә мәҗбүр итмәде ич. Димәк, моның сире чибәрлектә генә түгел. Юк, түгел. Нәрсәдә соң?
Сүз таба алмыйм, Ходаем. Тукта әле. Таптым шикелле. Нәфислек. Әйе, нәфислек. Беләсезме, Салих әфәнденең бөтен кыяфәтеннән, килеш-килбәтеннән, тырышыннан, хәтта сөйләшүеннән бик зат кешеләргә генә хас үзенә бер нәфислек сизелеп тора иде. Әйе, ул нәфис кеше. Менә нинди кешегә Ходай мине һич көтмәгәндә юлыктырды. Yıldızlarda saat nişeyken Bizde jirde tüngü unike Yalğışımdır kupta bilmim bilen Var namusu halkım sineke Nezle min yaşadım Yıllardan yıllar aktılar Evde karırmanıma girgen sayın Canım atılıp çıktı yaktılar Yıldızlarda saat nişeyken Татар сүзе бәйгесенең төп максаты татар телен әдәби мирасыбызны пропагандалар саклау һәм киләчәк буынга тапшыру. Шулай ук татар язучыларының әсәрләрен популярлаштыру һәм әлбәттә татар тарихына, татар әдәбиятына һәм мәдәниятенә кызыксыну уяту. Быелдан башлап Татар сүзе бәйгесенә өр-яңа номинация кертелде. Ул Туган тел номинациясе. Биредә Чуаш, Мари, Мордва, Удмурт халыкларының вәкилләре дә катнашып, үз туган телләрендә яраткан әсәрләрен сөйләде. Бу номинациядә килгән гаризалар саны бихисап күп булу, әлбәттә безне бик сөендерде. Аеруча Удмурт халкыннан гаризалар күп килде. Әйдәгез әле күп милләтле республикабызның матур телләрендә әсәрләрне тыңлап китик. Oh,
голоса свети калина. Паро эремутаркана, теся мазы лечудить, пантыланга, лечерева, кили, печи верткосыть. Теся эрить, мазы терать, теся эрить, мазы тейцер, руст, эрсят, мокшо, татарт, пек квадряста морытят. Эрсенкелис искосензе, мазы эревит пекнет, иля доступ то эссензе, путо до тенде сидель. Дуня Петра, гончим гацой сиде, тувала, дузула гацовала се, да се цвети малина, кай была со цвети себе галина, да се цвети малина, кай была со цвети себе галина. Жожым пеш солны. Мичуматын тошкимышты ятыр олмапулы. Ачажак шындал коден. И еда олмапужым мичу шинчаш семын эскерен. Олма чеверген шумеке, южгунам тошкемеш йолташ-влакшым поген толын, кӧлан мыняр кӱлеш помышышт тич олмам оптен колтеден. Тыге ыштымыжлан аваже ик ганат сырен огыл. Мичун шонен шинчымыж годым аваже утларак йӧсын эҥырале, вара тудо йӱкын пелештыш: «Мичу, кочкашет уло мо?» «Уло, кочмемжат ок шу». «Коч, тыланет кушкаш кӱлеш». «Ой, Мичу, вӱдым кондо, йӱмем шуэш». Мичу коҥга ончылно шогышо чойн кӧршӧк гыч вӱдым кошталын, аважлан намиен пуа. Тани удмурт дишме монно дишай, арганы тевк шулдыр яшкыны, шулдыр кыржан улсын айкай, удмурт шамен пото аяктыны, кычы шулдыр укектыны удмурт гурья, ванькалык леш мылкыдзе забурдья, арган шуде, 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 удмурт кышномуртесо ектыте.
Чован юри, ман юнамра, Тован юри, ман пурнышра, Чище пиште, илем лишке, Анне чильи, ачаш чилье. Човаш калаштыр чавашла, Юрладыр, юра чавашла, Човаш юри, волман чере, Човаш чильи, пуян чилье. Човашачи сасуна парада янарата. Вунчу жапса, елгем коларда ялгаштар, елгем коларда ялгаштар.
Татарстан Республикасының дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Бәйгедә катнашучылар кайда гына яшәсәләр дә аларны шигърияткә мәхәббәт берләштерә. Шунысын да әйтергә кирәк, алар арасында төрле һөнәр ияләре, укытучылар, китапханәчеләр, шахтёрлар, табиблар һәм җитәкчеләр бар. Мәсәлән, хәзер сәхнәгә чыгачак Салават Гәрәев Эчке эшләр министрлыгының Биектау районы бүлегендә хезмәт итә. Төп эшеннән тыш сәхнәне бик яратам ди ул. Зөлфия Галиуллина Нурлат шәһәре балалар иҗат үзәгендә өстәмә белем бирү укытучысы булып эшли. Ул балаларга татар әдәбиятына мәхәббәт уята. Айрат Якуповның да сәхнәгә шигърияткә мәхәббәте шиксез. Ул Кәрим Тинчурин театры каршындагы оештырылган мөмкинлекләре чикле балалар өчен Могҗиза театр студиясе артисты. Бүген алар сезнең өчен чыгыш ясый. Заманында без малайлар идек. Йөгереп йөри идек урамда. Дөнья ничек шулай кабул итеп Көләйдек кызык булганда, йылый идек кыен булганда, йөгереп йөри идек урамда. Шул малайлар хәзер важныйландык. Эре сиптерәбез борчакны, шүпләп кенә сөйләшәбез. Кирә төшебрәк корсакны. Йөгереп йөрүләр ул кайда? Атлап йөрүләр дә бик сирәк. Эшкә бару кайту машинада, күләк салдырулар таксида. Малай чакның рәхәт ябайлыгы онытылган инде, белмибез. Елар чаклар була, еламыйбыз, көләр чаклар була, көлмибез. Шаярмыйбыз, имеш Ылыларга уен көлке фәлән килешмей. Кайберәүләр килешми дип, яшьлек дусты белән күрешмей. Ят кебек хәзер малайларның урамнарда йөгереп йөрүе. Шулай безгә акыл керә микән? Әллә чыга микән кергәне? Әнкәй кулын иң башыма сала. Утыр әле, улым, сүзем бар. Ә мин ипләп кенә кире калам. Ярый, әнкәй, ярый, соңыннан. Утырырга һич тә вакытым юк. Күрәсең бит, безне эш көтә. Язлар җитә, безне эш көтә. Җәйләр җитә, безне эш көтә. Көзләр җитә, безне эш көтә. Искеләрен җимерергә кирәк, төзәтергә кирәк, төзергә. Сәгатьләрнең минутына кадәр исәпләнеп эшләр төзелгән. Ел буена нәк куласа кебек әйләнәбез, дөнья куабыз, берсен чәчәбез дә урабыз, берсен урабыз да чәчәбез, көн-төне дөнья куабыз. Кирәк икән тау ташларны йырып, утта янып суга батабыз. Карлыкканчы реч талкас итеп, җыелыштан төнлә кайтабыз. Каршала үпкәләүле караш, утлар сүнгән, ашлар суынган. Иртә уянырга кирәк. Ярый, әнкәй, ярый, соңыннан. Бала чакта баш очыма утырып, син киләдең бишек киләрен. Тырыш, эшчән, батыр егет бул диеп, әкиятләр миңа сөйләдең. Теләкләрең кабул булды, әнкәй. Әкиятләр безгә ят инде. Үстең башың бөтен, тамагың тук, тавыш тынсыз гына ят инде. Ә без, әнкәй,
ифрат ашығабыз. Мәңгі бітмәс ішке тарыттық. Сізнің бізге әйтер сүзігіз бар. Әтіңларға біздің вақыт yok. Вақыт yok. Кеше үшін ең әуелі намус деген. Намусыңны сатып итме. Табыш деген. Байлық үшін илін күнін сатқан кіші икі дүния ішінде яуыз деген. Икінші ең қимәтлісі ақыл деген. Ақылсызда тәуфик яғы тақар деген. Ақылсызда намус та yok, иман да yok. Ялғанға ант етіп барын сатар деген. Үшінші ең қимәтлісі әдәп деген. Әдәп күшлі мәхәббәткә сәбәп деген. Әдәпсізде бәхет та yok, тәуфик та yok. Кеше исеме күтәруе ғажап деген. Дүртінші ең қимәтлісі күңел деген. Күңелі бұзық кіші түгіл деген. Бұзықларға сир үстіннен асты яқшы. Яшәмәді үліп жерге көмел деген. Бешінші ең қимәтлісі сабыр деген. Сабыр кіші зор бәхетлер табыр деген. Бірде юққа ашуланып дүния бұзу бір қойғыдан икеншіге салыр деген. Безнең бәйгедә катнашучылар төрле җирләрдә эшлиләр, төрле җирләрдә хезмәт итәләр. Бүгенге көндә махсус хәрби операциядә катнашучы Ленар Гарипов та шигъри җанлы шәхес. Ул гвардияның өлкән прапорщигы, взвод командиры, хәрби хәрәкәтләр ветераны. Чечняда контртеррористик операцияда катнашкан, махсус хәрби операцияда катнашучы. Гарипов Ленар Илгиз улы бик күп медальләр, шул исәптән дәүләт бүләкләре, Суворов медале һәм Жуков медале белән бүләкләнгән. Игътибар экранга. Беленер-беленмәс таң ата, йокысыз үткәргән төн качты. Тыманда тын атлый батальон, безнең бит бик ерак барасы. Кояшның нурлары йотыла, куерган тыманнар арасы. Тәндәге җиләргә түзәрлек, авырта җаннарның ярасы. Ир егетнең җирдә язмышы, сакларга, якларга ватанны. Язылган булсачы Хыдайдан, әйләнеп иләргә кайтасы. Кулыңны учыма салырмын, баламны кычаклап алырмын. Көт кенә кайтырмын, мин исән калырмын. Татар сүзенә җибәрелгән шигырьләрдән җырлар туа. Эльвира Әхмәтова сүзләренә язылган «Мин кайтырмын» шигыренә гүзәлия көйгә дә салган. Рухны күтәрердәй, алга барырга көч бирердәй җыр туган. Махсус хәрби операциядә катнашучы Ленар Гарипов безнең арада булырга тиеш иде. Ул бик тиздән кайтачак. Әлегә аның башкаруында клип карап китик. Беленер-беленмәс таң ата, йокысыз үткәргән төн качты. Тыманда тын атлый батальон, безнең бик ерак барасы. Кулыңны учыма салырмын, баламны кычаклап алырмын. Көт кенә кайтырмын, мин исән калырмын.
кочаклап алырмын. Көткенә кайтырмын. Мин исән калырмын. Егетнең җирдә язмышы, сакларга, якларга ватанны. Язылган булсачы Худайдан, әйләнеп иләргә кайтасың. Улымны шуна салырмын, баламны кочаклап алырмын. Көткенә кайтырмын. Мин исән калырмын. Мин исән. Ленар Гариповка алкышлар. Без аңа бик күп сәламнәребезне һәм селфи фото җибәрәбез. Дуслар, елмаябыз, Ленар барчагызны да күрә, ишетә. Менә шулай. Бүгенге тантанага Ленар Гариповның әнисе Гөлсияр Мөхәммәтнур кызы Гарипова да кунак булып килде. Алкышлар аңа. Гөлсияр ханым Арча районыннан ул сыер савучы булып эшләгән, хәзерге вакытта лаеклы ялда. Бик зур рәхмәт сезгә безнең белән булганыгыз өчен. Аның тагын бер улы махсус хәрби операциядә катнаша. Гарипов Марат Илгиз улы артиллерия дивизионы составында хезмәт итә. Гөлсияр ханым, улларыгыз исән-имин кайтуын телибез сезгә. Ватанпәрвәр балалар үстерүгез өчен зур рәхмәт сезгә. Сезгә алкышлар. Татар сүзе телевизион бәйгесенең иң мөһим максатларының берсе гаилә кыйммәтләрен саклау, буыннар бәйләнешен үрнәк итеп күрсәтү. Иҗади гаилә номинациясе исә әти-әни балалар арасында бәйләнешне тагын да ныгыта һәм бу гаиләләрне әлбәттә берләштерә. Туган телебезгә мәхәббәт тә нәкъ менә гаиләдә тәрбияләнә. Әлеге номинациядә катнашучы матур гаиләләрне сәхнәгә чакырабыз. Әйдә дустым уйнарга, баглар җиткән урманда, күмәкләшеп, гөрләшеп, гөлләр үскән юлларга. Җир җиләкләр пешкәннәр, карлыганнар үскәннәр, салкынлашып, уйнашып, гөл җимешләр җиткәннәр. Әйдә, урман күңелле, урман аша күңелне, уртаклашып, берләшеп, җырлыйк көлке уенны. Әйдә, бергә уйнарбыз, җир җиләген җыйнарбыз, моңланышып, көйләшеп, ил җырларын җырларбыз. Ой, дустым, ярамый, торып торсын алары, безне көтә моңланып, еракта эш аланып, анда икән күңелле, ташла дустым уенны. Әйдә, бергә шынланып, бизик ямлы булынны. Onda хезмәт, onda эш, onda 40 төрле төс. Башка дуслар сызганып, түгәләр 1000 төрле көч. Дустым, дөрес әйтәсен, бетте сүзем әйтәсен. Әйдә, китик бергәлә. Эш булыны кайдасың? Бир кулыңны ант итик, ямлы бәйрәмгә китик. Эш көнендә тирнәп пешеп, эшлик тә бәйрәм итик. Без ирекнең дуслары, ак бәхетнең кошлары, иркен көндә кырда эшләп, ямьләттербез дөньяны. Әйдә, кырга эшләргә, ак ярдәмгә дусларга, эшләп барга соңыннан өлгерербез дөньярга. Өлгерербез, арырбыз, ки урманга барырбыз. Бергәләшеп, җырлашып, уйнап, гөрләп калырбыз.
güzel tatar kızı, kuş тимесен үзенә. Киләшеп тора түбәтәй, аның өлкән йөзенә. Нинди матур татар улы, күз тимәсен үзенә. Үзе тыйнак, үзе горур, хаксыз булыр әйткәне. Яратыр газиз ватанны, сер әткәй әнкәйне. Дәү булгач та шулай калыр, татар баласы булып әйтерләр. Татар кызы бу, диярләр татар улы. Туган телдә сөйләш, балам. Белеп үз туган телне. Туган телдә әйткән сүзләр яктыртып торсын йөзне. Туган телдә сөйләш, балам. Ямле тел, тере, көләш. Куанам син туган телдә, елмаеп сәлам биргәч. Туган телдә сөйләш, балам. Борынгы телебез ул, безгә мирас булып җиткән 1000 яшәр гөлебез ул. Туган телдә сөйләш, балам, бай тел бит ул, гүзәл ул, бабамнар белән бергәләп дөньяларны гизгән ул. Туган телдә сөйләш, балам, шулдыр изге теләгем, туган телдән көч, дәрт алып типсен синең йөрәгең. Ey бәһәле, ey кадерле, ey гөнаһсыз яшь бала. Рәхмәте бик киң аның, һәрдәм таян син Аллага. Я Ходай, күрсәт диген, эш бу җиһанда якты юл. Ул рәхимле, әткәң, әнкәңнән дә күп шәфкатьле ул. Саф әле күңлең синең, һичбер бозык уй кермәгән. Пак телең дә һич яралсыз сүзләр әйтеп күрмәгән. Пак җаның һәм пак тәнең, барлык вөҗүдең пак синең. Син фәрештә валышчысың, йөзләрең аппак синең. Кылдыга ихлас белән тезлән дә кыбла каршына. Бел аны керсез күңелдән тугры юл бәргәченә. Эй бәһәле, эй кадерле, эй гөнаһсыз яшь бала. Рәхмәте бик киң аның, һәрдәм таян син Аллага. Яшәсен аналар, күп булсын балалар, гаилә башлыгы булсыннар аталар. Күп булсын якыннар, әбиләр, бабайлар, абылар, апалар һәм башка туганнар. Аллаһның бүләге, яшәүнең бизәге, җанаят тирәге, зур тату гаилә. Исәнлек, иминлек, тормышта җиңеллек, уңышка ирешү сәбәбе гаилә. Үзара дус тату, ярдәмләшеп яшик. Туганлык җипләрен бер кайчанда өзмик. Әти-әниләргә зур хөрмәт күрсәтик. Исән чакларында кадерләрен белик. Халкым сәхнәләргә килеп чыга балкым. Ой кызларым, сылулардан сылу, эх егетләр бәхет татар булur. Эх туганнар, бәхет татар булur. Халкым, күз карашы
минем халкым. Кызлар кояш, егетләр ялкын. Азат һәм Алинә Кәримовлар. Үз эшенең остасы булу һәм калганнарга уңай үрнәк күрсәтә алу зур хөрмәткә лаек. Профессионаллар номинациясендә катнашкан шагыйрьләр, сәхнә осталары сүзнең нинди көчкә ия икәнен бик яхшы беләләр. Гомерем ике түгел. Һәр карышы, һәр сулышы баллы тустаган. Җиде яктан җиде буын чырлар бәгыремә килеп туктаган. Минеке түгел. Мин үткәннән сәлам илтәм килер чырларга. Иңнәремә төннәр урыны буза, уйларыма төннәр чуала. Мин фал булып барам алыга. Мин яңадан ачылам көн сайын. Җиде яктан искән чырлар тынын бер йодрыгым итеп кысайым. Укмаштырып кара каным белән, мөһер сугып кайнар күз белән, мин сүземне өзеп әйтермен. Тик чыр өзлегер, ә мин өзелмәм. Гомерем ике түгел, икеләтә икеләнми кылач саласын. Туфан купсын, каным кайнап торсын, миннән бушлык турып калмасын. Иңнәремә көннәр кырыш куйсын, күзләремә төннәр кырымын. Йодрыгыма җиде чырны чырнап, кан күчәре булып торырмын. Турыныма каным, көнем, телем, турыныма кытым, торышым. Канат киереп мин күкләргә очтым, кара җирне тырнап шуыштым. Гомерем ике түгел, турыныма мең гомерем биреп калдырам. Гомер сөреп, күзләремдә сөрем. Мәңгелек гомер калбында, гомерем берәү, мең даулары белән, мең таулары белән чуалган. Йодрык булып миндә тигенләнгән, җиде яктан, ерак чырлардан туфан купсын, каным кайнап торсын, үземнән соң сүзем сайрасын. Гомерем ике түгел, икеләтә, икеләнми кылач саласы. Bir gün kartlık kilip kirdi. Көрмей қалдым кіргенін. Ишікне де ашмас едім білсем аның келгенін. Исәннәшіп та тұрмыша ұзды үйнің түріне. Бұшын ұзы түгілдірдім, көзімәдір көріне. Келіп кіру білән үзі тұтынды бәйленірге. Шымны қарашларын ташлап тиремнен әйленірге. Тұтынды бұл сөйленірге, бір ғырур итіп кіне. Тәрәзә яқтылығынан шеткерек кетіп кіне. Өзіңнің қартайғаныңны сезмейсің ме енді дей. Минем белән бер фикергә килмисең ме инде ди. Яшьләр кебек җиңел атлап йөрмә димен мин сиңа. Бүтән тәнең картайганын дәлиллимен ди миңа. Сулышларны кыскан була, бик тирән сулыйсың ди. Үзең әле һаман да бит яшьлекне уйлыйсың ди. Аш казанына утыра, никтер иштә казына. Һаман начарлыклар тели, көннән көн бит азына. Колакларны каплап куя. Бу сиңа кирәкми ди. Синең яшта яхшы ишетү күп кешегә эләкми ди. Тешләремә дә бәйләнә,
үзеңнеке түгел ди. Чөнки тагын стаканга салып куйдың бүген ди. Кашларыңда бик салынган шампайныкы шикелле. Каш астында күзләрең икеле дә микеле. Күзләрем күреп бетерми, күзлек киямын шуңа. Картлык һаман шатлана, шушы кирәк ди сиңа. Йөзгә җыерчыклар кертте, шулай матур була ди. Синең яшьтәге кешегә бик килешеп тора ди. Чәчкә көмешләрен сипте, матуррак булсын дип. Инде яшьләр арасында аерылып торсын дип. Хәтеремне әйткән дә юк, ансын һаман тарата. Әйберләрне оныттырып, гел уйнарга ярата. Аяк кулларга бәйләнә, яккаганда төннәрен. Каядыр юкка чыга, эшләгәндә көннәрен. Аңладым мин моның сырын, бәйләнә бу юк барға. Чын-чынлап эшкә тотынсаң, юкка чыга дим барда. Тормышыңда тырыш булсаң, куркып кала картлыкта. Күңелем һаман яшәле, курыкмыйбыз картлыктан. Разил абыйның «Музейда янгын» дигән шигыре 1980 елларда Татарстан Дәүләт музеенда чыккан янгыннан соң, анда һәлак булган, янып көле күккә очкан безнең мәдәни мирасыбыз, тарихыбызны күрүеннән, җаны әрнегәннән тугандыр бу юллар. Һәм мин әлеге чыгышымны аның якты истәлегенә багышлыйсым килә. Яна музей Казан үзәгендә, яна таңда Дәүләт музее, яна кебек гүя бабам йорты, яна кебек минем үз өем. Ут эчендә инҗе асыл ташлар, кул язмалар нәсел башыбыз, гасырларны салып җилкәләргә, подвалларга китап ташыбыз. Бу китаплар инде ничәнче кат исән чыккан яудан, янгыннан, гасырларның кара табы булып, битләренә кырым ягылган, тәрәзләрдән ургый кара төтен, шомга салып якын тирәне. Яна музей, әйтерсең лә яна, халкыбызның соңгы кирмәне. Үрли ялкын, гасырларга үрли, үткәннәрдән күчә бүгенгә. Күчә ялкын ил һәм халыкларга, күчә ялкын безнең күңелгә. Безнең тарих ничә тапкыр янып, күтәрелгән көлдән, күмердән, патшалардан чыккан янгыннарны утка кереп халык сүндергән. Янәшәдә Җәлил, кул бугаулы, күзләрендә халкым газабы. Бугауларны өзеп ташланыр күк саклар өчен уттан Казанны. Янды музей. Ә без һаман исән чыктык тагын янгыннан. Подвалларда бүген безнең тарих биктә, музей ябылган. 1938 елның июнь айы. Уфа, Тимер юл вокзалы. Ул кичтә безне бер төркем халык дошманнарын тагын каядыр алып китәргә дип вокзалга китерделәр. Һәм шундук бер Столыпин вагоны янына тезләндерделәр. Якында гына бер яшь бала кычкырып елап җибәрде. Нинди нарасы? Кайда? Кем баласы? Артта безнең кебек үк тезләнеп, яшь кенә бер шигел хатын утыра. Өстендә керле, ертылып беткән кат-кат күлмәк һәм төсе уңган зур шәл. Шул шәл эчендә кичкенә сабый күзләр, шымырт күзләр ялтырый. Тикшерү башланды. Конвой башлыгы безне урап торган конвоирларның берсенә эндәште. Иващенко, ал баланы вокзалдагы дежур милиционерга илтеп тапшыр. Иващенко тиз генә йөгереп килеп хатынның күкрәгенә кулын сузган иде, кинәт аның битенә шап итеп хатынның кулы төште. Конвой башлыгы
Тамбырда басып торган проводницага нидер пышылдады. Аннары шигән хатынын ашыктыра башлады. Әйдә үләксә, егер теге вагонга, тизрәк. Балалы хатын абына сөртенә баскыч төбенә килеп җитте. Ул арада өстә басып торган проводница елмаеп: «Бирегез балагызны, мин тотып торыйм», диде. Хатын баласын проводницага бирүе булды. Шундук шап итеп ишек ябылды. Хатын акырып җибәрде: «Мишутка!» Ул арада күрше вагонның ишеге ачылды. Һәм аннан теге проводница кызыл чүпрәккә төргән баланы конвоирга сузды. Ә тегесе бик шыксыз, уңайсыз рәвештә төргәкне алып култык астына кыстырды да вокзалга таба йөгерде. Поезд кузгалды. Яныбыздагы кырый камерага теге шигән хатынын япкан булганнар икән. Ул бер туктаусыз ишеккә суга, тибә, кычкыра: «Ачыгыз! Ачыгыз дим! Кайда минем улым? Кайда минем Мишуткам? Ачыгыз! Ишетәсезме, йырткычлар? Ишетәсезме? Улымны, кызчыгымны кая куйдыгыз? Бирегез! Бирегез!» Бөтен вагон бу зардан, елау каргаудан тетрәнә. Йөрәк әрни, ташый, түгелә. 3-4 сәгатьтән ишеккә сугу, тибү тукталды. Хәзер шыңшып елау, үксү һәм зар. Мишутка, бәгърем, җаным, кызчыгым. Инде карының ачкандыр. Имәсең киләдер. Менә күкрәкләремә сөт төште. Сызылай, Мишутка. Әйтерсең лә, йөрәкне телгәләп тоз сибәләр. Ул әрни, сызылай, сыгыла. Ниһаять, таң алдыннан күрше камерадагы тавыш тынды. Коридорда пыш-пыш сөйләшү, арлы-бирле йөгерүгә уянып торып утырдык. Нәрсә? Менә вагонның тышкы ишеге шарт итеп ябылды. Конвой башлыгының ачулы тавышы яңгырады. Не булды? Иптәш начальник, үлгән. Кем үлгән? Теге шигән хатыны, иптәш начальник. Асылынган. Сталин заманнары да, Столыпин вагоннары да инде артта калды. Тик аналарның жан ярасы белән ятим балаларның үксеп елаулары һаман шул килеш. Буферлар бер-берсенә сугылып шыңшый, тәгәрмәчләр бер туктаусыз шакылдый. Шакшык, шакшык, шакшык. Тормыш поезды миллионнарның яралы язмышларын төяп куядыр ашыга. Ашыга бүгендә. Еллар узган сайын бер җыр ешрак искә төшә. Яши ул минем күңелдә бер дә үзгәрмичә. Шаянлык табар аңарда, сагыш табар моңда, тирбәлеп тора ул иң нечкә кылда. Никадәр таныш булса да, кие, моңы, сүзе кат-кат җырлый торган җыр түгел ул үзе. Аны бер җырладым инде. Хәзер җитми тыным. Күңелдә генә яңартам. Киен, сүзен, моңын. Ул җырны мин генә беләм, ул тик миңа таныш. Җыр булып яши яшьлегем, ә күңелдә моң, сагыш. Hasret
сүзе килеп җиткән безнең көннәргә. Якты йолдыз булып атылады, юл күрсәтә кара төннәрдә. Егер моңлы булып мәрхәмәткә килеп, бу җиңа карай әле. Сакла яңа көнне, яңа туган көнне, туган иле, булыр мәңге. Сакла яңа көнне, яңа туган көнне, туган иле, булыр мәңге. Шушы телне кара уйнап шау, балын суда кагашу телгә. Җан авызы безнең татар сүзе, серле бер моң булып ишетелә. Егер моңлы булып мәрхәмәткә килеп, бу җиһанга карай әле. Сакла яңа көнне, яңа туган көнне, туган иле, булыр мәңге. Сакла яңа көнне, яңа туган көнне, туган иле, булыр мәңге. Юлсын капкан җылы сүзе, былбыл булып уңар телләргә. Язмышы сузган гасырларда, киләчәге якты көннәрдә. Егер моңлы булып мәрхәмәткә килеп, бу җиһанга карай әле. Сакла яңа көнне, яңа туган көнне, туган иле, булыр мәңге. Сакла яңа көнне, яңа туган көнне, туган иле, булыр мәңге. Туган иле, булыр мәңге. Сакла яңа көнне, яңа туган көнне, туган иле, булыр Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова һәм Казан балалар филармониясе ансамбле. Хәзер сәхнәбез күренә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләрен туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Гытыф улы Әхмәтовны чакырабыз. Шушы матур бәйге, туган телебез бәйрәме, ул безнең бөек тукайыбызның туган көнендә үтәчәк туган тел көненә безнең матур бер бүләк булсын инде. Һәм биредәге менә бу матур эшкерсез, телгә мәхәббәт белән сугарылган шушы мөхитне без һәрберебез менә үз язмышыбыз белән озата барып, аны яшәү, тормыш рәвешенә кертеп, без аны алдагы буыннарга да тапшырырга тиеш булабыз. Әле менә биредә, арттагы рәсемнәрдә инде безнең белән бүген арабызда булмаган бөек әдәбият шәхесләре безнең кайберләрнең портретларын күрсәттеләр. Мин уйлап утырам, мәрхүм Туфан абый, Роберт Миңнуллин, Разил Валиевләр мәсәлән, бу мөхиттә утырсалар, алар ничек сөенерләр иде дип. Менә аларга да безнең бүгенге бәйрәм үзенә күрә бер дуга булып ирешсен инде ул. Безнең быелгы бәйге 4нче бәйге. Һәм бик күп ачышлар бар. Берсеннән берсе камилрәк, матуррак чыгышлар ишетәбез.
Рәхмәтлемен һәрбер катнашкан биредә. Гаиләм ул, айрым чыгыш ясаучыларны, гаиләләргә бигрәк тә, чөнки ул бит аларның гомумән нәселендәге, тормыш өйдәге, яшәү рәвешендәге шундый тел мөхите турында сөйли. Андый гаиләләр безгә бик кадерле. Һәм һәр чыгыш ясаучы бик кадерле. Алар белән бит бергә, алар белән шушы әзерләүчеләр, туганнары, иптәшләре барсы. Без бар, без күп. Һәм менә ни гасырлар буе шундый сынаулар үткән халкыбызның теле дә үзенең нинди матурлыгын саклый белгән. Нак җырдагыча нинди гүзәл минем газиз халкым. Инде оештыручыларга рәхмәтем чиксез. Аллага тапшырып юбилей бәйгесендә игълан итәргә туры килер инде. Тамашачыларыбызга зур рәхмәт. Телле булып, милли булып, саклап һәм яклап яшик. Байрам белән. Хөрмәтле Марат Гытов улы, бер күңелле яңалык бар. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Хәйрулла улы Мөхәммәтшин карары нигезендә Татарстан Республикасының мәдәни үсешенә зур өлеш керткәне өчен Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе рәхмәт хаты белән Яңа гасыр телерадиокомпаниясе акционерлык җәмгыяте генераль директоры Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Илшат Юнусова Әминов бүләкләнә. Көчлерәк алкышлар, дуслар. Котлыйбыз сезне чын күңелдән. Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Яңа гасыр телерадиокомпаниясе үткәрүче Татар сүзе 4нче халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесенең 37 җиңүчесен бүләкләр чак җитте. 1,5 миллион сумлык премиягә кемнәр лаек була икән бүген? Каршы алыгыз Татар сүзе бәйгесе җиңүчеләре. Туган тел махсус номинациясе. 1нче урын Антон Алексеев, Мария Республикасы. 1нче урын Екатерина Иванова, Балтач районы. 1нче урын Мария Мишакина, Лениногорск шәһәре. Һәм шулай ук 1нче урын Анастасия Андреева, Буа районы. Шигърият номинациясе 7 яшькә кадәр. 3нче урын Нәфисә Максимҗанова, Казан шәһәре. 2нче урын Әмир Гатауллин, Яршаллы шәһәре. 2нче урын Самира Садыкова, Питрәч районы. 1нче урын Сәминә Минхажева, Яршаллы шәһәре. номинациясе 8-13 яшькә кадәр. 3нче урын Мәликә Бариева, Бозан шәһәре. 2нче урын Рамил Яппаров, Балтач районы. 1нче урын Рөстәм Хөсәенов, Казан шәһәре. Шигърият номинациясе 14-17 яшькә кадәр. 3нче урын Кәрим Трутнев, Пермь крае. 3нче урын Әмир Исрафилов, Балтач районы. 2нче урын Гөлия Кәлимуллина, Әтнә районы. 1нче урын Камилла Зәкиева, Казан шәһәре. Шигърият номинациясе 18 яшь һәм өлкәнрәкләр. 3нче урын Айрат Якупов, Теләше. 2нче урын Зөлфия Галиуллина, Нурлат шәһәре. 1нче урын Салават Гәрәев, Биектау районы.
номинациясы 7 яшькә кадәр 3-нче урын Ролина Захидуллина, Казан шәһәре. Проза номинациясы 8-13 яшькә кадәр 3-нче урын Денис Баһаветдинов, Азнакай шәһәре. 2-нче урын Рузалина Хайбрянова, Октаныш шәһәре. 1-нче урын Сәйдәш Гарифҗанов, Казан. Әйдәгез дуслар, барлык җиңүчеләргә дә алкышлыйк, дәвам итәбез. Проза номинациясы 14-17 яшькә кадәр 3-нче урын Руфина Мәүлетова, Саба районы. 2-нче урын Азалия Шарипова, Казан шәһәре. 1-нче урын Аяз Әхлиуллин, Казан шәһәре. Проза номинациясы 18 яшь һәм өлкәнрәкләр. 2-нче урын Зилә Ильязова, Балтач районы. Үзе язган шигырьләрне сөйләүчеләр номинациясе. Үзем язган шигырь номинациясында 15 яшь һәм өлкәнрәкләр категориясында Садриева Диана Илшат кызы язучылар берлегенең махсус бүләгенә ия дип табылды. Аңа истәлекле бүләк һәм 10 мең сумлык сертификат тапшырыла. Әлеге номинациядә 3-нче урын Ленар Дәүләтшин, Кама Тамагы районы. 2-нче урын Фәнил Гыйләҗев, Казан шәһәре. 1-нче урынны Лилия Гыйбадуллина яулады, Ярчаллы шәһәре. Biz ijodiy гаилә номинациясына күчәбез. Ijodiy гаилә номинациясында Туган авылы милли комплексы һәм Туган Батыр халыкара брендыннан махсус бүләк. Туган авылым ресторанына 10 мең сумлык сертификат Закировлар гаиләсенә бирелә. Бөгелмә районы. Закировлар гаиләсен каршы алабыз. Ижади гаилә номинациясендә Туган авылым милли комплексы һәм Туган Батыр халыкара брендыннан махсус бүләк. Туган авылым ресторанына 10 мең сумлык сертификат Гыймадиевлар гаиләсенә бирелә. Саба районы. Туган Батыр ул туган якка һәм мәдәнияткә зур мәхәббәт белән тудырылган халыкара бренд. Аның максаты мәхәббәтне балаларга һәм яшьләргә бирү. Ижади гаилә номинациясында 3-нче урын Мәрдәновлар гаиләсе, Балтач районы. 2-нче урын Нуруллиннар гаиләсе, Түбән Кама шәһәре. 1-нче урын Нуруллиннар гаиләсе, Яшелүзән шәһәре. 'Алкышлар сорый ул. Ә без исә профессионаллар номинациясенә күчәбез һәм безнең җиңүчеләребез. 3-нче урын Фикрат Сибгатуллин, Зәй районы. 2-нче урын Фәиз Мәйдуллин, Ярчаллы шәһәре. 'Чын күңелдән котлыйбыз. 1-нче урын Фәнис Җиһанша, Казан.